Assalamu alaikum. Bugün sözümüz Bulgar devleti turunda bulur. Әлегәчә biz İdil boyunдағы bu devlet turunda gümumi мәгълүмат белән уртаклаша килдек. Бұрынғы Bulgar җирендә күбебезнең булганы бар. Берничә гасыр узып, бұрынгыдан сакланып калган биналар, фундаментлар шәһәрнең никадәр зур булганын күз алларга әллә ни ярдәм итми. İdil Bulgары никадәр зур дәүләт булган. Bu дәүләт нинди булган? Bugün biz шушы һәм башка сорауларга җавап эзләрбез. Әлбәттә, дәүләт булган икән, аның идарәчесе дә була. Күп вакытта идарәче берәү генә дә булмый. Чөнки аның туганнары бар, аларга да эш кирәк. Дәүләт аппараты барлыкка килә. Шулай булырга тиеш тә. Без әйттек, менә беренче безнең хан әйтергә кирәк. Без Алмуш. Аның мөселманча исеме Җафар ибн Абдаллах. Язма чыганакларга караганда 10-нчы гасыр, бигрәк тә Ибн Фатланга караганда, әле бу вакытта бит санап киткән идем мин узган дәрестә. Суварлар булган, биләрләр булган, барсиллар булган. Менә шушы зур-зур кабиләләрнең үзләренең башлыклары булган. Һәм bir ил төзелгәч инде Алмуш шул кабилә башлыклары белән киңәшләшеп эшләргә мәҗбүр булган. Ул кабилә башлыкларын соңыннан бәкләр, биләр дип йөрткәннәр. Шушы бәкләрнең кайберләре суварларның бәге телгә алына. Ибн Фатлан тарафыннан аның исеме түгел, сувар бәге формасындарак инде. Кем дип йөртелгән ул? Менә Алмуш. Без әйтәбез, тел нишләптер, менә Алмуш хан, Болгар ханнары дип хан сүзен әйтергә омтыла. Ул вакытта бер генә язма чыганакларда хан дигән сүз юк әле. Бәлки булгандыр, язма чыганакларда гына сакланып калмагандыр. Чөнки менә Төрки каганаты чорыннан, ягъни 6-нчы гасырлардан башлап инде дәүләтнең башлыгы бит Каган. Г хәрефе, Х хәрефе, безләр белмибез ничеган татарчасын әйтергә. Каган дибез, Кахан дибез, Кахан дип әйтәбез. Х булса да, Х булса да бик артык сизелмичә әйтелә. Ул Каганга әйләнеп китә, Ханга әйләнеп китә. Шуннан алынган инде ул. Каганнан Кан барлыкка килә, Каннан Хан барлыкка килә. Әмма Ибн Фатлан чырын алам инде мин. Алмушны хан дип йөртмәгәннәр. Элтибер, шулай ук Төрки каганлыгы чырыннан килеп чыккан. Ил табар. Илне тотучы рәвешендә, мәгънәсендә инде. Ил табар. Аннан соң кайбер көнчыгыш шәрык тарихчылары Малик дей, кайберләре Әмир дей. Менә Әмир дөреслеккә якынрак кебек тоела миңа. Элегрәк әйттем бит, 4 кабиләнең бәкләре җыелалар, шул Совет Шура формасында инде дәүләт башлыгы каршында киңәшә торган орган була. Аннан соң бер дәүләт Алмуш үзе дәүләтне кулында ныграк тота башлагач, артыгалар белән исәпләшеп тә тормый. Аның вәзире бар. Вәзир эшне алып бара. Һәм кайбер вазифаларны тарата инде үзенең улларына бирергә мөмкин. Министр формасында әйтергә кирәк, якын туганнарына бирергә мөмкин. Менә шундый. Аннан соң аның бит дружинниклар да була инде. Яугирләр. Аларның да җитәкчеләре булырга тиеш. Аннан соң әле ислам дине кабул ителгәч инде, ислам дин белән кемдер шулай ук җитәкчелек итәргә тиеш бит. Булай караганда
менә хәзерге мөфти урынында кем булган икән? Искә алынмый, телгә алынмый. Имамнар әйе булган. Теге мәҗиннәр, кемнәр әле, менә шундый мулла кебек шул дәрәҗәгә кешеләр инде мәчет башлыклары алар булган дип әйтергә кирәк инде. Шуңа күрә менә артык теге катлаулы булмагандыр дәүләтнең ички төзелеше, структурасы. Дәүләт зурая барган сайын, кичәя барган сайын ул үзгәрә инде, бер генә төрле булып калмый. 10-нчы гасырдагы дәүләт төзелеше 13-нчы гасыр башындагы кебек булмагандыр дип уйлыйбыз. Әмма кызганычка каршы безнең кулда бер нәрсә юк шул. Язма чыганаклар үзләренеке, болгарларныкы сакланып калмаган бит инде. Шулай булгач, башкалар да алмыш язалар, әмир дип, тегесе дип, бусы дип язалар. Теге төп небез юк. Налоглар турында шулай ук, әйме. Менә бу без Болгар дәүләтен феодал дәүләт дип йөрткән булабыз инде. Феодализм дип ул дөрес микән? Миңа калса, феодализм турында сүз алып барырга нигездә юк кебек. Чөнки беләсезме, феодализм булган чорда бит җир феодалныкы. Феодал крестьянга эшкәртергә биреп тора. Һәм крестьяннар ашлыкның бер өлешен или башка төрле чагында феодалга бирәләр. Бездә андый нәрсә түгел. Ибн Фатлан язганча, не ди, алмышның бернинди хакы юк ди җиргә. Җир кем эшкәртә шуныкы. Налог ничек җыела, дәүләтне тоту өчен налог кирәк бит. Ана шул уңышның бер өлешен бирәләр дәүләткә. Аннан соң һәр йорттан, һәр хуҗалыктан берәр кеш мех, кеш меха. Аны инде шул ау вакытында ниткән. Или алар бит урман халыклары белән, менә хәзерге мансилар белән, хантылар белән, немәсәң, бурын кутмуртлар белән, алар бик каты шөгыльләнгәннәр инде аучылык белән. Аучылык белән. Әле барып җитербез, анда нәрсә белән шөгыльләнгәннәр безнең болгарлар, әйме. Етнакар дигән бер шәһәр бар. Шәһәр дисәң, шәһәр түгел, шәһәр булып җитмәгән әле. Зур гына поселение тикшерделәр. Утмуртлар бик озак еллар буена инде. Анда хайван сөякләре арасында 99% урман кыргый хайван сөякләре. Йорт хайваннары түгел 99%. Бездә киресенчә 1% анда урманда яшәгән кыргый хайван сөякләре, калганнары шул сыер, сарык, кәҗә һәм башкалар йорт хайваннары сөякләре. Шуңа күрә менә бу кеш тиресе белән түлиләр икән налогны, ул кеш тиресен шул үзләренең күршеләреннән дә алырга мөмкин, юк кына бәягә. Анда туй үткәрсәң, шулай ук бераз түләргә кирәк дәүләткә формасында. Шулай итеп яшәгән инде. Әлбәттә, төп байлыкны китергән доходны керем сәүдә китергән. Ибн Фатлан бер каты язамының турында. Үзе дей, шәхсән үзе Алмуш хан. Bütün сәүдә карапларын кабул итә торган булган. Карапчыга товарларны 10% дәүләткә, калган 90%-ын сатасыз. Ничек телисез шунда. Менә, ягъни тышкы сәүдә бик зур табыш китергән, әйтергә кирәк. Менә бусы шул җәмгыятьнең сыйныфларга бүлүен дигәннән. Беләсезме, менә казыган вакытта, гомумән болгарлар ничек яшәгән дигән темага бит инде барыбер уйлыйсың, әйме. Хәзерге тормыш белән чагыштырып караган буласың. Анда башка менә күрше кабиләләр, борынгы марилар, утмуртлар, коми-пермяклар, коми-зыряннар, аннан соң мардвалар белән чагыштырып карыйсың. Безнекеләр бай торганнардыр дип уйлыйм мин.
бай торганнардыр дип уйлыйм. Менә бу сикереп китә инде шул нигә икътисадка, икътисадның нигезен бит тәшкил иткән игенчелек. Арагыз үзләренә җиткән байлык. Дәүләткә биргәннәр ачтырмаганнар. Алай гына түгел, нишләптер менә урысларда һаман ачлык, һаман корылык, һаман нәрсә демәсәң, шуларны болгарлар коткара торган булганнар. Кайбер чакта корабларына төяп, ашлыкны алып барганнар да сатканнар, кайбер чакта булай гына биргәннәр бүләк формасында гына болгарлар урысларга. Дусларча инде. Үзләрендә байлык булмаса, алай итмәсләр иде. Шулай итеп, аннан бит икенче чакта менә бу карагыз, менә 18-нче гасырда ясалган татарларның сабан. Шун сабан сөргәннәр бит инде, шун белән сөргәннәр бик ул бит алдынгы әйтергә кирәк инде авыл хуҗалыгы коралы исәпләнә. Инде болгарлар чорында булган шул. Болгарлар чорында бик яхшы иттереп җирне сөрә дә белгәннәр алар. Җир эшкәртү кораллары, ураклар. Менә бер урыс археолога тикшергән иде шушы безнең төбәктә генә түгел инде, урысларныкында, фин-угор халыкларныкында, болгарларныкында кертеп уракларны, типологиясын ясап анда һәм болгар ураклары менә 30-нчы, 50-нче елларга тикле, 60-нчы елларга тикле кайбер җирләрдә урак белән уралар иде бит инде. Шул уракларга ошаган. Ягъни иң файдалы файдалы коэффициент дип әйтәбез бит. Шул югары булган болгарларныкы. Ни өчен шулай? Бер караганда бит алар күчмә халык. Кашандыр, монда килеп утыргач инде ахырынча күчәләр алар утырак тормышка. Бит күрәсең, менә болгарлар яши торган урын бик уңайлы булган игенчелек өчен. Шуннан да хәзерге менә Удмуртларны, Мариларны алып караганда алар төньяктарагында, аларда урман күп. Бездә кебек менә безнең Кама аръягындагы районнарны алып карасаң, анда бит җир бик уңдырышлы, кара туфраклы җир. Тәртә төртсәң агач үсеп чыга дип тикмәгенә әйтмиләр бит. Шуннан да шушы табигать байлыгыннан да алар бик белеп устайтып файдаланганнар. Ягъни кемнең ашлыгы бар, ул бай. Үзенә дә калдыра, сата да ала уланы. Һәм моны ел язмачылар бик яхшы тотып та алалар. Шуннан да болгарлар да үзләреннән калган ашлыкны читкә чыгаралар ди. Шул ук нәрсә инде терлекчелек. Икенче терлекчелек аңлашыла. Атларны хәзердә сөябез, яратабыз. Бу бит электән безнең каннарда ага атка шушындый мөнәсәбәт. Атсыз болгар ирен, болгар егетен күз алдына да китереп булмый. Ат. Урыслар алай ук түгел. Ат итен ничек ашыйсыз фәлән дигән формасында. Алар бит ат итен дә ашый белмиләр. Без бит махсус үстергәнбез ул ат итен ашау өчен. Аннан соң сугыш атлары алар махсус үстерелгән. Иш атлары шулай ук. Ягъни мәсәлән, әтегеләр андый бүленешне белмәгәннәр. Мәрхүм Айди Григорьевна Петренко ул гомер буе менә шул хайван сөякләрен тикшереп, биология фәннәре докторы исемен алды. Ул әйтә, мин ди шаккатам ди, менә аның белгечлеге бит инде бик сирәк, теге яктан да китерәләр аңа сөякләрен тикшерергә, билгеләргә. Бу кем сөяге? Атныкымы, сыерныкымы, хайван сөяге, теге кырый хайван сөягеме, бөтенесен әйтергә. Менә ди, атны алып карыйбыз ди, сыерны алып карыйбыз, сарыкны алып карыйбыз. Болгарларныкы ди, менә башка күрше халыкларныкына караганда бик эре сөякле инде.
atlарны алар ди махсус хәтта ниләрен тукымнарын, яңа тукымнар чыгару өстендә эшләгән булырга тиешләр ди. Атка нинди караш һәм гомумән теге урысларныкы белән чагыштырганда, безнеке былай булганда урысларныкы былай теге атларның һәм хайваннарның биеклеге әйтергә кирәк. Безнеке эре һәм күптә. Ул тоже бит болгарларның ничектер менә аерылып торалар. Башка халыклар арасыннан аерылып торганлыгын күрсәтеп тора торган бер сыйфат инде. Билге. Аннан соң сәүдәгә килгәндә, сәүдә гомумән әйтергә ярамыйдыр инде. Дәүләтнең нигезен тәшкил итә дип. Әмма теге элекеге урыс галимнәре 18-19 гасырларда яшәүчеләр әле болгарларның төп өлешен сәүдәгәрләр тәшкил итә. Имеш, алар сәүдә белән шөгыльләнәләр. Сәүдәгәрләр тәшкил итмә, анда башка халыклар, игенчеләр, терлекчеләр һәм һөнәрчеләр дә булган әлбәттә. Әмма ул сәүдәнең ролен күрсәтеп тора. Әмма болгар үзегенә нинди үзәк, эре үзәк бит инде. Аннан соң менә әйтеп киткән идем мин узган дәрестә әҗмер турында, әйме. Нинди генә әйберләр табылмый шунда сәүдә белән бәйләнгән. 200 акчанда, герләр, үлчәүләр һәм башкалар. Безнең биләрне әйтеп татырмын. Шулай ук һәм кайсы яктан гына килмәгән әйберләр юганда. Скандинавиядан килгән кылычлар, анда Балтык буеннан килгән гәрәбә, Ираннан килгән менә дигән люстр дип йөртелә, алтынланган, хәтта савыт сабаның өсте. Шундый әйберләр, Кавказдан килгән пыяла савытлар, хәтта Көнбатыш Европадан килгән акчалар һәм кайбер көмештән һәм бронзадан ясалган савыт саба. Бөтенсе буларның бар. Мин хатын-кыз әйберләр турында әйтеп татырмын инде. Хатын-кыз әйберләрен ясау өчен бизәү әйберләрен ясау өчен асыл ташлар кирәк бит. Ул асыл ташларны әллә кайлардан, Кытай якларыннан, Һиндстан якларына алып кайта торган булганнар. Сәүдәгәрләр вообще әйтергә кирәк. Урыслар белән бигрәк күп сәүдә иткәннәр. Менә урысларның кайсы гына шәһәрен алып карама, Урта гасырлар шәһәрен әйтәм мин. Кечесеме, зурсымы, анда син болгар әйберен табасың инде. Дөрес, урысларныкы да бездә күп. Урысларныкы да күп бездә. Аннан соң теге эчке сәүдә әлбәттә булган, эчке сәүдәдә мәсәлән нидә шәһәрдә тимерче алашыкларында, анда башка төрле һөнәрче мастерскойларында әйберләрне ясыйлар. Алар үзләре игенчелек белән шөгыльләнми, ашлыкны сатып алалар күрше авылдан. Алар арасында менә сәүдә бәйләнешләре бер регион белән икенче регион, бер төбәк белән икенче төбәк сәүдә итә, бер ил белән икенче ил сәүдә итә. Алар ни өчен Аллага шөкер әйтергә кирәк, болгарлар турында кайбер хәбәрләр сакланган. Болгарларның үзләре язган әйбере сакланмаса да, Кулгалидән башка. Әмма болгарлар турында бит ярыйсы гына күп. Чөнки Көнчыгыш шәрык кешеләрен, шәрык халкын беренче чиратта болгарларның менә шушы икътисады кызыксындырган, сәүдә иткәннәр бит алар. Болгар ханнары бик үзенчә күрә бик акыллы эш иткәннәр инде. Мәсәлән, Скандинавияле Идил, бөек Идил юлы. Скандинавиядан башлана ул, хәзерге Швеция һәм Норвегия территориясыннан башлана. Балтык буен yüзеп чыгалар, аннан соң керәләр Идилгә. Идил буйлап, значит, барырга мөмкин Багдадка кадәр. Тәһранга кадәр барырга мөмкин. Безнең болгарлар тегеләрне каршы алалар. Скандинавиядан килгән сәүдәгәрләрне һәм әйтәләр, җитте, дальше бармыйсыз. Дальше алар үзләре килер монда. Болгарга. Әйме, шулай итеп,
Bulgarda, Bulgar жерінде dünya сәүдәгәрләре белән көнчыгыш сәүдәгәрләре очраша. Тегеләрне җибәрсәң, безгә бер нәрсә калмый. Кайда сәүдә шунда бит байлык. Менә шушындый не була сәүдә әйләнеше. Без һәр көнне төрле юллардан йөрибез. Автомобильгә утырып, выжылдатып берничә йөз чакрым үтү бүген бернигә дә тормый. 9-10 гасырларда шәһәр ара, авыллар арасында юллар ничек узган дип сорасагыз, гаҗәп. Әмма бүгенге көн юллары борынгы заманда узган юллар изендә урнашкан. Мәсәлән, Биләр белән Болгар арасындагы юлдан бүген барсак, Идел Болгары заманында да нәкъ шушы урында юл булган икән. Әлбәттә, ул вакытта юллар бүгенгечә шома, асфальтлы булмаган. Ләкин борынгы һәм заман юлларының тәңгәл килүе бик мөһим, сокландыргыч тарихи факт. Безнең Равил Фахруддин төзегән картада 200 Болгар шәһәрлеге күрсәтелгән. Аларның мәйданнары төрле. 10 гектарга тикле булганнары бар шәһәрләрнең 20 гектарга, 150 белән 100 гектар. Аны мин айрым төркемнәргә бүлеп чыкканым заманда 2 гектардан башланып 5 гектар, 5 гектар, 10 гектар, 10 гектар 20, аннан соң инде 100 гектар, 100 гектардан да артык ниләр бар. Иң күп шәһәрлекләр менә шул 50 гектарга тикле безнең. Ул зур шәһәрләр заманы өчен. Мәсәлән, нидә борынгы Руста шәһәрләр бик кичкенә булган. Бик кичкенә. Менә мин ешкына әйтәм, сүз дилене дөньяда белмәгән кешеләр юк, әйме. Алтын буҗрага керә бит инде ул. Сүз диленең иң шәшәк атып утырган чордагы мәйданы 40-45 гектар. 40-45 гектар. Безнең Биләрнеке 800 гектар. Менә шундый зур шәһәрләр булган. Кызганычка каршы, мен тагын шулык бер сүзне әйтәм инде, үзебезнең язма чыганаклар сакланмаганлыктан без аларның исемнәрен белмибез. Нинди шәһәрләрнең исеме телгә алына? Беренчедән Болгар, аннан соң Биләр, аннан соң Сувар, аннан соң Кашан, Жүкәтәү, Ашел. Биләрнең Болгарның кайда икәнен беләбез. Кашан менә хәзер күпер бар бит, Кама аркылы ясап куйдылар. Элек Сорочи горы атала иде. Менә шул тирәдә булган Кашан. Ашел хәзерге Багдашкино, ул Тәтиш районы, Багдашкино авыл тирәсендә. Без шунда булгандыр дип уйлыйбыз инде. Ашел. Аннан соң Жүкәтәү. Жүкәтәү ул Жүкәтәүнең уртасында, әйтергә кирәк, шәһәрлекнең уртасында Чистай элеваторы. Элеватор төзеп куйганнар инде заманында. Ягъни Чистайның ул кырында урнашкан инде. Аннан соң телгә алына дөрес 14-нче гасыр ел язмаларында Кирмәнчек. Ул Мамадыш районының Урта Кирмән авылы янында. Анда соңгы елларда Алабуга педагогик университетыннан Альберт Нигамаев, ул минем шәкерт, казу эшләре үткәрде бик яхшы. Әмма Болгар чорына караган, ягъни 10-13 монголлар чорына кадәрге булган шәһәр дип таптык без аны. 1390 елларда да телгә алына ул. Әмма Алтынурда караган материаллар бик аз. Читтә дөрес бик күп кабер ташлар сакланып калган 14-нче гасырныкы. Төп материал шул 13-нче гасырлар. Ярыйсына кызыклы әйберләр табылды анда. Менә шундый Тубылгы тау дигән бер кала билгеле әйме, әмма ул ел язмаларда телгә алмый. Тубылгы тау дип аны халык кына атый. Аннан соң инде Казан һәм Алабуга. Менә Казан белән Алабуга кызык кына шәһәр булып чыктылар алар. Аларның икесендә дә казу эшләре үткәрдек бит инде, әйме, һәм икесендә дә монголларга тикле булган 10-нчы гасыр материаллары табылды, 11-нче гасыр материаллары күп инде, 10-нчы гасырның ахыры һәм 1000 елгын
бәйрәм иттек. Кызганычка каршы менә башка шәһәрләр телгә алынмый. Шушы бөтенсен бергә җыя башласаң, без 8-10 шәһәр инде. Һәрберсенең исеме булган, инде үзенә күрә, әмма сакланмаган. Менә хәзерге шәһәрләр эчендә казу эшләре алып бару бик авыр. Шәһәр бит борынгы шәһәрләр бигрәк тә менә Казан, Алабуга ише, Тәтеш, Лаеш ише, борынгы катламнар югалган булырга мөмкин, җимертелгән булырга мөмкин. Әмма менә мине бик нык кызыксындыра Лаеш. Лаешны Иван Грозный чорында салынган шәһәр дип тә карыйлар, ләкин Иван Грозныйны крепость төзи Лаеш дигән шәһәр янында. Шәһәр эчендә әйтергә ки, Лаеш була. Лаешеве ди. Лаешеве крепость построил формасында әйтә инде ул. Демәк, Лаеш инде Иван Грозный чорына кадәр булган. Казан ханлыгы чорында да булган ул. Аның янындагына бик зур авыл урыны табылды. Анда акчалар да бар, башка әйберләр дә бар. Иң борынгылары 11-нче гасыр, 12-нче гасырга карый. Бәлки 10-нче гасырда бардыр әле анда. Казырга кирәк. Ул җинәп казылмаган. Анысы Тәтеш мине кызыксындыра. Тәтеш бик борынгы кала булырга мөмкин. Әле чөнки аның урынында 7-нче гасырда яшәгән кешеләрнең изләре табылды. Константин Александрович Руденко дигән безнең археолог, казыган иде анда профессор. Тагын нинди шундый Арча. Арча белән без кызыксындык, ләкин сынга калганбыз инде. Без бит татар акыл төштән сыңдый, дәйме. Арчада бит Арча телгә алына Казан ханлыгы чорында. Ләкин Казан ханлыгы чорында төзелгәнме ул? Тагын да борынгырак чорда төзелгәнме? Менә аның изе бик начар сакланган. Без казу эшләре үткәреп карадык, ничәнче елларда икән ул. 2005 елдан соң кебек тоела миңа. Ягъни әле күптән түгел генә. Аның турында махсус китап та чыгардык хәтта. Монголларга тикле булган әйберләр дә табыла анда. Күбесе сакланмаган, шуңа күрә бик әйтүе читен. Аның тирәсендәге авылларны тикшергән булып йөрдек инде, махсус булмаса да шунда бер авыл янына, хәзер исемен уттым. Аяк басуыбыз булды, машинадан төшүгә 14-нче гасыр акчасы. Әзерләп куйганнар кебек. Менә шулай да була. 14-нче гасырда алтын яшырында акчалар бик күп сугылган. Су юлы. Кыры юллар шилдәренең бик алга китүен бу чорда сәүдәнең югары дәрәҗәдә оештырылуы белән аңлатып була. Болгар халкы төрле як, төрле халыклар белән сәүдә җипләрен корган. Шуңа күрә төньякка да, көньякка да, көнчыгыш, көнбатыш юнәлешләрендә дә юллар салынган. Ә Болгар җирендә бик күп шәһәрләр булуын да искә алыйк. Шәһәрләр борынгы заманнан ук сәүдә үзәкләре булып торган. Болгарлар белән руслар арасында мөнәсәбәтләр шул тикле тыгыз булган ки, болгарлар Болгар шәһәрләрендә, болгарлар урыс шәһәрләрендә яшәгәннәр, урыслар Болгар шәһәрләрендә яшәгәннәр. 1229 елда Авраамияны үтерәләр бик шәһәрдә, Биләрдә. Һәм аны күмеп куялар, язмада язылган. Там иже христианы лежат. Ягъни христианнар күмелә торган зиратка күмеп куялар. Биләрдә андый зиратта булган икән. Шул ук вакытта алар арасында әлбәттә сугышлар да булып торган. Башта Советтар Союзы чорында болгарлар бик сугышчан халык, яу шабып торганнар, урыс җирләренә, шәһәрләрен талаганнар, кешеләрен үтергәннәр дип язалар иде, хәтта дәреслекләрдә, балаларның дәреслегендә. Бу мәсьәлә буенча махсус кызыксынып, мин шундый фикергә килдем түгел, исбатладым инде. Ел язмаларда сакланып калган бит. Менә шул Алмыш чорынан башлап, 1236 елга тикле, монгол татарлар килгәнчегә тикле 15 яу теркәлеп калган урыс ел язмаларында. Шул 15 яуның 11-ен руслар ясый. Безнең болгарларга шәһәрләрен яндыра, юкка чыгара.
Dörtüsü Bulgarlar tarafından indi. Әлі Bulgar arkeologiyasına негіз салған Урыс ғалимы Алексей Петрович Смирнов yazған еді. Ол дұрыс yazған. Bulgarlar жинап соғыша да білмейлер. Әмма алар үзләренең шәһәрләрен яхшы саклый формасында. Bu шуннан да шулай. Шәһәрләр нык. Һәм сугыш белән артык йөрмәгәннәр. Аларның әлбәттә инде даими армиялар да булмаган. Ополчение формасында. Сугыш белән киләләр икән, җыелып күтәреләләр. Хәтта 1236 елгы анда бит биләрне бөтенләй җимереп ташлыйлар инде, биләр юкка чыга җир йөзеннән. Шул вакытта да бит ополчение көрәше монголларга каршы. Һәм легендаларда хәтта ополчение составында кемнәр буласың? Гади кешеләр инде, гади һөнәрчеләр, һөнәрчеләр турында әйтмәгән музыка. Гади һөнәрчеләр, гади шәһәр халкы һәм хатын-кызларына тикле, кызларга тикле. Без бик матур бер риваяткә күчик. Биләрне барыбыз да яхшы белә. Халыкта менә шундагы тауда 40 кыз каберлеге урнашкан дигән тарих күптәннән сакланып килә. Кыз тауы дип атыйлар. Ләкин археологлар кыз дигән атама күз дигән сүздән барлыкка килгәндер дип фаразлый. Күз колак булу, сакта туру нәкъ шушы мәгънәдә кулланылгандыр. Гомумән, галимнәр бу тау Каравыл тауы булган дип фикер йөртә. Татарстанда андый таулар күп. Гадәттә тау өстендә каравылчылар торган. Алар яу килгәнен күреп алса, зур учак ягып җибәргән. Башка каравыл тауларында шушы дөрләгән учакны күрүгә бер-берсенә хәбәр биргәннәр һәм яуга әзерләнгәннәр. Ни гаҗәп, яуда ир-атлар кырылып барганда, аларга алмашка сугышырга хатын-кызлар чыккан. Биләр тауына бәйле риваят та шушындый тарихка бәйледер. Һәр риваят чынлыкта булган ниндидер тарихка нигезләнеп туа. Фаяз ага безгә һөнәрчеләр турында сөйлим дип вәгъдә иткән иде. Һөнәрчеләр дидем. Һөнәрчеләр алар күп булган. Менә Урыс шәһәрләрендә шүлмәк ясаучылар бистәсе. Алар бер-ике шунда шүлмәк яндыру мише, алар да ушак рәвешендә генә. Бездә бит әйттем инде, зур миш 2 катлы ул, һәм биләрдә ул елга янында урнашкан 3 гектар җирдә. Уйлап кара. 3 гектар җирдә. Бу шин завод. Бик нык мактарга була, әлбәттә, биләр шүлмәкчеләрен менә дигән сыйфатлы, әллә инде формалардагы, аларны рәхәтләнеп ала торган булганнар Урыс шәһәрләрендә, әйттем бит инде, кая казыма, кайсы шәһәрне казыма, анда Болгар шүлмәкләре килеп чыга. Икенче нәрсә инде бик нык алга киткән дип саныйм мин аны. Ювелирлар, зәркәнчеләр. Ювелирлар. Менә бу шигә алкасын бөтенсе белә бит инде. Бөтен кеше хәзердән күргәннәре бар инде. Шигә алкасы. Ул шундый бужра, 4-5 сантиметр аның диаметры. Аннан төшә менә мондый ниләр, чылбыр. Чылбырның ишендә имәнчекләү генә ошаган нәрсә, бужраның ишендә үрдәк. Үрдәкнең авызында ниндидер бөртек. Ул нәрсәне аңлата? Җирнең барлыкка килүен. Үрдәк океан төбенә шумып, тартып чыгара авызы белән җир, һәм шул җирдән инде җир шары ясала. Аның бу эштәлеге кирәк түгел безгә, ничек ясалганлыгы. Бер шушы нине шигә алкасын алып, рус галиме, технолог инде ул тикшереп карый. Филигрань дип йөртелә. Филигрань үреп ясалган алтыннан ясыйлар, тарталар җеп. 1 грамм алтыннан
2 kilometr uzunluğunдағы жіп тарта алғандар. Ойлап қараңыз, 1 грамм алтын, 2 kilometr, 2 шақырым uzunluğunдағы жіп. Міне біздің бұлғарларының ұсталығы турында сөйлеп етенді ол. Hem nasıl кішкене грамда нелер, бүртіклер, зернышкалар, моторлар ясалған енді. Ғажап нәрсе, міне шушы бір генә әйбер дә Bulgar hünərçilərinin ne kadar unikal ustalığı turunda söylüyor. Daha ikinci нәрсе var. Mənə piyala yasau. Piyala yasau. Piyala yasau bir qaraganda bik жеңіл. Onun составы kül, өсімлік күлі. Hem en көп ülüşü indanın kum. Kum, küm, şunu butap, bulamuk yasap, demesen yandırıp yasıyorlar iken piyala. Ol piyaladan bizimkiler yasagan mıken bilgili tüylerlikte. Bizden evrilerde brasletler, piyala brasletler var. Uruslar yasatırgan bulgandan. Bizimkiler başlıca yasaganlar indi türlü flakonlar, istimaylar için aptekada kullanılan savutlar, kiçkine şişeler, ondan sonra rümkök aşağıdan savut saba etirge gerek. Mene bu piyala yasau, o bek zor ustalık, химияны bilirge gerek bunda. Başka türlü fenlerini de bilirge gerek. Fenler bitmeye şuşu, hünerçilik negizinde üstüp çıkayındı. Şu nersen yasarga gerek, anda alimler uylap tabi. Onun bir tügel proporsiyası var. Falan процент bulurga tegiş sastavında. Kül, допустим, başka türlü komponentler. Mene şuşu eyberler, endi mene pişak. Demirden yasalgan pişak. Onun palatması var, sabı var. Uylap qaraganda o көрінмей бит. Ол темір пышақ деп біз аны құрыштан ясалған деп айтабыз қайбір шақта. Әмма аны ясауда бик жеңіл болмаған бір қарағанда. Чөнки аның түп үліші темір болса, мына бұл өткен яғы лезвиесі екі яқтан цементланған екен. Анда башқа түрлі тағында қатырақ материал. Түп үліші темір болса, бұсы құрыш. Құрышын да әлләнше кетіріп шынықтырылғаны. Мына шындай, андай нелер, ұсуллар 11-12 дистен артық. Аны мақсус үйреніші ғалимләрі бар біздің. Юрий Анатольевич Семыкин Ульяновскийдан шушы темаға кандидаттық диссертациясы yazdı. Kitapları basылып шықты. Ол шаққат бәйті. Шағыстырғанда Bulgarların ustalığı görüneyinde, көрші халықларын алып қарасаң, аларда бек шундай түбән дәрәҗәдә торган инде ул металлургия, шул һөнәрчелек, тимерчелек әйтергә кирәк, ювелирлык эше. Мең 445 елда Олуг Мөхәммәднең улы Мәхмүд Галимбәкне үтерә һәм Казан ханы булып тәхеткә утыра. Башка чыгынакларда Олуг Мөхәммәд Казан ханы була диелгән. Бәхәскә кермибез. Әмма нәкъ шушы вакыттан Казан ханлыгы мөстәкыйль дәүләт буларак санала башлый. Әмма бу ханлык турында киләсе дәресләрдә.